Сембике турында сүйлөп кеткенде, аны инде эң биринчи иске түшүрө керек, кимсиң Сембике? Сембике ул Ханбике. Албетте ханның хатыны, турмуш иптеши деп айтсак була инде, ул туумушу белән үзе Ногай ордасыннан булган. Юсуф Бәкнең кызы, Юсуф инде ул билгеле нәрсә белә, менә шул Юсуф Ногай ордасындагы Бәк, Юсуф исемле Бәкнең балалары соңрак Мәскәү дәүләтенә килеп, менә билгеле Юсуповлар дигән дворян хайласының дип әйтәйек инде дворян тамырының башлап җибәрүчеләре әле князья Юсуповы. Иң билгеле инде ул Юсуповлар арасында ул Феликс Юсупов, ул чөнки Феликс Юсупов 1916 елны Григорий Распутин атып үтерә Петербург шәһәрендә. Һәм хәзерге көндә Петербургта Юсуповларның сарае да, дворецы да бар. Ә инде Сембикәгә кайтып китсәк, ул иң беренче ул берничә Казан ханнарының ханы хатыны була. Иң яраткан ире инде аның икенче ире Сафагарей. Сафагарей үлгәннән соң ул берничә ел үзенең малае Утямишгирей янында регент була, регентше була. Димәк, теге зам вакытлыча дәүләт җитәкчесе дип әйтсәк тә була инде татарча. Һәм менә шул вакытның Мәскәү дәүләте белән иң каршы, иң куркыныч сугыш вакытлары була. Ул инде менә шуңа күрә Казан ханлыгында Сембикәнең роле шулай ук бик зур. Ул беренчедән ханбикә, икенчедән ул именно хатын-кыз буларак де-факто дип әйтәйек инде дәүләт җитәкчесе. Менә күпчелек ислам дәүләтләрендә андый традиция булмаган, чөнки сез беләсез бит инде ислам дәүләт ислам динендә хатын-кызга карата үзенең мөнәсәбәтләре, үзенең тәкбирләре дип әйтәйек инде үзенең канунлары бар. Ә инде менә татарларда, төрки халыкларда хатын-кызларга элек-электән үк хөрмәт итү булган, аларның әлбәттә ак сөякле хатын-кызларга аеруча хөрмәт итү булган. Шуңа күрә инде алар дәүләт эшләрендә дә зур роль уйнаганнар. Менә шулар арасында Сембикә була. Уна Сембикә ул шул Утямыш малай янында регент буларак тарихка күп кереп кала инде. Күп кенә сорау туа, ниясең Сембикә ул татарлар арасында шундый зур мифик шәхескә әйләнде бит. Чөнки Сембикәдән башка бүтән дә хатын-кызлар ханбикәләр булган Казан ханлыгында. Мәсәлән, Гаухаршат, Нурали дигән билгеле ханбикәләр, ләкин алар икесе дә ханнарның хатыннары булган. Шулай ук кайберәүләре регент та булган, ләкин именно Сембикә кереп калган безнең тарихыбызга. Ни өчен ки монда бик зур рольне уйнады Казандагы яшәүче урыс халкы. Мәсәлән, менә без бүген атаган Сембикә манарасы дигән термин әйбит, ул аны урыслар, Казандагы яшәгән урыслар уйлап чыгара, чөнки татарлар аны гомер буе, тарих буе хан манарасы дип атаганнар. Ә инде менә бу Сембикә манарасы Сембикә белән бәйләп манараны менә как раз урыс халкы аны уйлап чыгарган, шуңардан соң инде татарларда да шундый бер матур риваят барлыкка килә. Янәсе, Казан ханлыгын урыс гаскәре алганда Яуыз Иван Сембикә манарадан сикерә, урысларга әсирлеккә, пленга бирелмәс өчен. Бу инде бик матур риваят, чөнки шын барлыкта Сембикәне елдан артык, әле Казанны алыр алдыннан 1551 елны аны Касымовка алып китәләр. Ни аны алып китәләр? Чөнки татарлар көчсез калалар, аларны урыслар менә бу берничә сугышта җиңеп калалар. Шунардан соң менә бу Свияжск шәһәре дә соңрак төзелә инде. Ә инде теге бүгенге көндә әйткәндә мирный договор төзегән вакытта, урта гасыр заманнарында, анда инде шундый гарантия буларак асыл затлы ак сөякле кешеләрне заложник буларак җибәргәндәр. Менә шулар арасында как раз Сембикә дә булган. Димәк, татарлар менә бу договорны тулысынча избатласын өчен, тулысынча шул договор буенча пунктларны тормышка ашырсын өчен, баш тартмасын өчен, менә шундый заложник буларак Сембикәне һәм аның малаен Утямыш Гирейне Касымга алып китәләр. Касым шәһәренә. Аны инде сез беләсез, татарлар бу договорны тулысынча пунктларын үтмиләр, 52-нче елны алар урысларга каршы киләләр, анасын инде сугыш була, Казанны алалар. Казан алгандан соң да әле Сембикә ул берничә ел буена Касым ханлыктагы Шахали ханның хатыны була, аны көчләп хатын булып урыслар тоттыралар. Утямыш Гирейне көчләп шукындыралар, ул шулай иттереп олы яшка җитә алмыйч кызганча каршы үлеп китә. Ә инде Сембикә шул Касым шәһәрендә шулай ук интегеп үзенең авыр тормышына
zorlanıp deb aytayık indi yılap özünün atasına zor kub kub hatlar yaza şunlardan sonra indi o kakra şunda qartayıp yoqqa şığıp etä minä şu an kura Sembika şin barlıqta Qazanda tuq ulu Qasim şahari şaharında kitip ulib ulada indi kitip de bara hem şunda o jirlene hazır kunda onun tügel urını bilgisiz lakin tarihçilerin fikri boyunca onun tüge jiktib aytayım indi tüge Türlü şerek ne öptük? Предположительный уроны бар инде. Мына хәзерге көндә менә шул уйлаганча урын ул мавзолей, төрбә дип аталарын татарларан. Шуна шунда җирләнгән дип уйлыйлар. Менә берничә көннән соң инде иншалла Алла берсе анда Касим шәһәрендә Сөембикәгә матур гына бер һәйкәл куялар.